Кадерле милләттәшләр, мин Мәдәният министрлыгы исеменнән, шәхсән үз исемемнән сезне барыгызны бу зур вакыйга белән котлыйм. Минемчә, безнең авылларыбызда эш булса, мәктәп булса, ФАП булса, һәм мәдәният йорты булса, безнең авылларыбызда киләчәге дә булачак. Авылларыбызда киләчәге булса, безнең милләтебездә дә киләчәге булачак, иншалла. Шуңа күрә минем бер генә үтенечем бар. Бу матур бинада һәр вакыт эш булырга тиеш. Һәр вакыт кеше булырга тиеш. Балалар белән эшләргә кирәк. Уңышлар сезгә телим һәм сезгә чын күңелдән зур рәхмәтемне белдерәм. Барыгызга бик зур рәхмәт. Без бергә, без булдырабыз.